Актаныш районында Казан дәүләт аграр университеты профессоры Харис Мусин үзенең студентлары белән ике көн дәвамында авыл җирлеге башлыкларын яшелләндерү серләренә өйрәтте. Галимнең әйтүенчә, Актаныштагы яшелләндерү стиле нәкъ Европадагыча икән. Харис Гайнетдин улы Актанышка әле өченче тапкыр гына килә. Һәр юлы Актаныш белән хозурланып йөрүен яшерми. Район үзәгендә яшеллекнең, аеруча миләш агачларының күп булуын әйтте. Миләш агачы гел файдадан гына тора, дип уку вакытында миләш агачының үзенчәлекләре белән таныштырды. Актанышның яшеллегенә үзгәреш кертергә кирәк түгел, әмма төзәтмәләр кертергә киңәш итте. Күп кенә агачлар алынганнар үз вакытында урманнан. Алар инде, без әйтәбез, стадийный старые дип, чорына күрә карт агачлар булганнар. Алар инде күчереп утырткач, яхшы шартлар тудыргач, үсеп китәләр, ну, авыр үсәләр. Менә бу яктан минем инде бер-ике предложением бар. Актанышта бер яхшы питомник булдырырга кирәк. Зәвыклы Декоративный агачлар үстерү буенча аңа инде бер мастер, бер руководитель алсаң, мәктәп балалары техникум белән дә моны оештырып эшләп китеп була. Баксаң, агачларны шахмат тәртибендә утырту отышлы икән. Зәңгәр чыршы, туя, яшел артыш агачлары белән төсләр балкышын баетырга киңәш итә галим. Актаныштагы яшелләндерү стиле нәкъ Европадагыча, ди ул. Ул миләш агачларының тәрбия өлешенә өйрәнергә килдек. Аларны тәрбияләргә, ничек итеп үстерергә. Һәм инде яңа төр агачларны да өйрәндек менә без. Яфраклы агачлар ылыслы агачларга караганда углекислый газны күбрәк йота икән. Тупыл агачлары 35 тонна газны үзләштерергә сәләтле, ә нарат агачы биш тонна гына углекислый газны йота. Харис Мусин Актанышта зәвыклы, декоратив агач үсентеләрен үстерү өчен питомник булдырырга тәкъдим итте. Галим бирегә килеп өйрәтергә, укытырга да әзер. Казан дәүләт аграр университеты студенты, магистры Илнур Хөснетдинов уку барышында агачларның сок хәрәкәте булмасын өчен иртә язда һәм көз ахырында кисәргә һәм ничек кисәргә кирәклеген аңлатты. Җирлек башлыклары яшелләндерү курсларының кирәкле һәм вакытында оештырылуын билгеләп үттеләр. Фарис Мөхәммәтов, Ләйсән Газизова, Актаныш районы мәгълүмат үзәге.